Илеш МТЯ җәмгыяте районда 2 тармак буенча да тотрыклы эшләүче алдынгы хуҗалыкларның берсе. Җәмгыять республикада иң зур майданнарда рапс игү белән шөгыльләнүче предприятие буларак билгеле. Машина трактор паркында тик куәтле техникалар урын алган. Шуңа да елның-елына җәмгыять барлык кыр эшләрен үз техникалар белән башкарып чыга һәм аларны кышкы саклауга кую буенча күп хуҗалыкларга үрнәк булып тора. Киңәшмәнең практик өлеше җәмгыятьнең машина трактор паркында башланып китүе очраклы булмады. Чарадагыларны тип-тигез итеп тезелеп торган заманча техника каршы алды. Аларның һәрберсе дәүләт тарафларына таләп ителгәнчә саклауга куелган. Район авыл хуҗалыгы идарәсенең баш инженеры Рәмил Мустафин билгеләүенчә, техниканы дөрес саклау алга таба аның узак һәм нәтиҗәле, шулай ук аз чыгымнар сарыф итеп эшләвен тәэмин итә. Тәгәрмәчләр битендә вагарту түгел, менә шулай полиэтилен мешок белән төрелеп изолируется дип куелган резина технические изделиялар. Шлангылар су үтә торган, керә торган җирләр менә заводская пробкалары булса, пробка белән капланырга тиеш, булмаса пробка или ясап, или шулай оберточный белән плотный итеп, нигә су влага кермәслек итеп, тузан кермәслек итеп изолировать ителергә тиеш. Чарага чакырылган агротехника җәмгыятенең директоры Руслан Фаткулов Кузбасс чәчү комплексының өстенлекләре, техник характеристикасы белән таныштырды. Сыек ашлама кертү өчен тәгаенләнгән җиһазлар хакында сөйләде. Киңәшмә Тәләкәй фермасы янында дәвам итеп, район авыл хуҗалыгы идарәсенең баш зоотехнигы Илнар Галимханов, район буенча мал азыгы хәзерлеге нәтиҗәләре, баш сельхозтехника предприятиесенең сату буенча менеджер Рушад Шафиков, хозяин азык тарату агрегаты белән таныштырды. Лира Фарм компаниясе технологы Валентин Семенов моно азык һәм азыкка анализ ясау буенча экспресс лабораториясын тәкъдим итте. Нәтиҗәләре буенча аңлатма бирде, ашату буенча рекомендациялар җиткерде. Арытаба киңәшмәдәгеләр Тәләкәй авыл клубына җыелды. Анда киңәшмәнең теоретик өлеше үтте. Лира Фарм компаниясе зоотехнигы Александр Сорокин малларны ашату үзенчәлеге белән таныштырды. Хуҗалыкларга компания продукциясе белән ярдәм итү мөмкинлеген тәкъдим итте. Әлеге компаниянең ветеринар врачы Нияз Шамилов сыерларда мастит авыруы, эндометритны дәвалау һәм профилактикалау кебек мәсьәләләргә тукталды. Район авыл хуҗалыгы идарәсе начальнигы Илдар Набиев авыл хуҗалыгында башкарылган эшләр нәтиҗәсе буенча информация җиткерде һәм киләчәккә планнар билгеләде. Киңәшмәдә йомгаклап муниципаль район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин каралган мәсьәләләр буенча фикерен белдерде. Алдагы вакытка бурычлар билгеләп, эшне үз югарылыгында оештыруны таләп итте.